Мананова Райхана Габделмәҗит кызы, Татарстан, Әлмәт шәһәреннән. Менә шул ел сайын менә бу ислам саммитларында катнашып киләм. Бик кызыксынып, без инде хәзер Майипта да Марат Кабаев группасында без ассоциация исламский бизнесы бергәләшеп Турцияларда да булдык. Бүген дә яхшы гына киңәшмәләр утырдык, сөйләшеп, бик күп танышларны очратам. Менә төрекләр белән мин үзем эшмәкәр, үземнең рестораным бар, мәсмуй теге ит лавкасы диергә инде ит сата торган кибетем бар. Аннан мәчет төзеп ятабыз, әлхәмдүлилләһ, икенче этажын төзибез инде хәзер. Менә мәчетебезнең үзебезнең зданиедә әле эшләп тора торган мәчетебез дә бар, 12 ел элек ачкан. Идея строительства мечети у меня возникла 10 лет назад. Я оформила вот здесь через администрацию здесь участок для строительства мечети. Так как это очень долгий процесс строительства мечети, мы тут не только мечеть строить, и домик для имама тоже планируем, потом зона отдыха, футбольное поле, здесь места много, территория большая. 10 лет же уже мечеть существует, Таскиря, но он в частном здании. Мечеть не должен быть в частном здании, поэтому я хочу построить, пока есть возможность, пока есть силы, пока еще что-то получается, построить мечеть. Иншаллах, будет это мечеть. Я верю в это. И самое главное — вера, что ты вот и не останавливаться перед трудностями. У меня очень много было трудностей. Но я шла потихоньку вперед, иншаллах, будет здесь мечеть. Оказывается, только надо начинать. Мне так и говорили: ты начинай, и все помогут. Вот я начала, и альхамдулилля, всем так благодарна. Я ночами читаю, молюсь за всех, кто помогает для строительства мечети, не только нашу, и других. Всех же надо содержать. Я молюсь и плачу, так благодарна. Дай Бог всем здоровья. Монда терек дуслар белән аралаштым, терек товарлар да кирәк, терек поварлар кирәк, пешекчеләр инде бүгенге көндә менә безнең ресторанда эшлиләр, Турцияда эшләп кайткан егетләр. Ну, чын терек ризыгын терек кенә пешерәләр, Турциядан килгән терек кенә пешерәләр бит инде. Шуңа аралаштык, менә телефоннар алыштык, әле һаман йөрибез, барыбыз. Наилә Зиганшина белән менә бу шул мөселман хатын-кызлар җитәкчесе бит инде. Монда Азнакайдан да эшмәкәр хатын-кызлар, без бергә, бөтенебез Майипта. Шулай, әлхәмдүлилләһ, яшьләргә дә насыйп булсын, менә шундый җирләргә килергә, катнашырга, бик күңелле аралашырга кеше тиеш. Ул безнең Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадистә бар. Барыгыз, йөрегез, гыйлем алыр өчен Кытайга хәлек барыгыз дигән. Бу үзенә бер гыйбадәт, гыйлем алу, аралашу бик әйбәт дип уйлыйм. Бик күп кирәкле очрашулар уже булды менә килгәннән бирле. Миңа бик ошый. Ел сайын катнашам, әлхәмдүлилләһ. Сезне Мәскәүләрне күргәнемә дә бик шатландым.